Сәхнәдә 29-ші гимназиядан Шайтан тояклары командасы. Исәнмесез, кадерле дуслар. Сезнең алдыгызда 29-нчы гимназияның Шайтан тояклары командасы. Һәм дә инде без аңладык. Бүген җиңәр өчен безгә балалар санын арттырырга кирәк иде. Сез нәрсә бездән башка башладыгыз? Айнас, син теге уенда гына теккә рольдә идең. Хәзер син безнең командада уйнамыйсың. Авызыңа йом! Сез бит миннән башка шәрә конфет кебек. Нигә? Сезне әбиләр генә ярата. Тек балалар, китегез моннан. Айнас, бәлки мин калырмын? Ну ярар, син кал. Айнас, син нәрсә? Дустыңны кызга алыштырасыңмы? Мин бит сине гомер буе беләм. Яшьлегемне иң якты елларымны сиңа түктем. Син нәрсә, оныттыңмы, ничек мин сиңа комнан ясап пирожки ашаттым? Син әллә оныттыңмы, ничек без минем чәчне буядык? Гүзәл, гафу ит, безнең бер нәрсә дә килеп чыкмый. Нигә? Чөнки безнең интеллектларыбыз туры килми. Үзен син интеллект. Тек шайтаннар җыелдык. Сезнең каршыгызда 29-нчы гимназияның Шайтан тояклары КВН командасы. Һәм без башлыйбыз! Һәм безнең беренче миниатюра гаиләдә булган хәл. Ул, сез авылга кайткач, өйгә кызлар чакырды. Ул, ашка хәер ярагына йөри. Ул, сыерны сөт өчен түгел, үз рәхәт өчен сава. Ул, әтине видеокассетларын карый. И нәрсә? Анда Брюс Ли видеолары. Балаларны тыя алмаган ата-аналар. Сезнең алдыгызда каеш 2000, хәзер бурыч белән. Күз алдыгызга китерегез, 11-нче класс укучысы балаларны сугышканын күргән. Син нәрсә? Юк инде, юк, балалар, бу бит серьезно түгел. Рингның уң ягында Айдар, мине кояш ярата, Фаррахов. Рингның сул ягында Айнас, кыз исеме Галамов. Балалар, бер-берегезне кытыкламаска, бармакларыгызны киндек тишегенә тыкмаска, уенчыклар белән кызыксындырмаска. Аңлашылдымы? Әйе. Беренче раунд. Без башлыйбыз. Айдар, тыңламаны. Әйдә үзебезчә. Әйдә. Суефа. Ике малай ата-анасының машинасында йөргә чыкканнар, ләкин аларны гаишник туктатты. Менә тренировка берни дә күренми. Зәкиш безгә ханавычы. Ярыймы документларыгызны? Галамова Изилә 1970 елгы. Айнас, син нәрсә, әнинең праваларын алдыңмы? Ну, Зәкиш, бүтән юк. Туктагыз әле, сез бит инде малайымның укытучысы бугай. Әйе. Ул мин? Айнас, вот син парадист. Аның анда ширеккә эшли чыга. Бәлки без дүртле куярбыз.
Ярар, түзәтербез, бишле куярбыз. Бишле? Алайсаң тонировкага да күзебезне йомабыз. Туктагыз әле, без бит әле шторага да акча җыябыз. Ойна син нәрсә? Ойдар, бу хәлдән максимум файда алырга кирәк. Кырык 45 яшь өчен сез бик тә яшь күренәсез. Әйе. Кадерле дуслар, 70 ел элек безнең әби-бабаларыбыз бөек җиңүгә ирештеләр. Без дә ул өметтән калмыйбыз. Шайтан таяклары командасы, рәхмәт дуслар.